Вакытлар үтеп, Мисыр тәхетенә Юсуф турында бер ни белмәүче патша килә. Үзенең халкына ул былай дип әйтә: "Карагыз, Исраиллеләр бездән күбрәк тә һәм безгә караганда көчлерәк тә. Безгә бик әйбәт уйлап, алар белән нәрсәдер эшләргә кирәк. Югыйсә Исраиллеләр тагында ишәеп, яу-фәлән булган чиракта дошманнарыбызга кушылып, безгә каршы сугышырга һәм бездән аерылып китәргә мөмкиннәр. Шуңа күрә Мисырлылар Исраиллеләрне авыр эш белән интектерү максатыннан алар өстеннән назырлар билгеләделәр һәм Фиргавенгә мал-мөлкәт туплау өчен Питом һәм Рәмесес шәһәрләрен төзергә мәҗбүр иттеләр. Әмма Мисырлылар Исраиллеләрне нинди генә авырлыкларга дучар итсәләр дә, тегеләр артканнан арта гына бардылар һәм ил буйлап һаман күбрәк таралдылар. Мисырлылар Исраиллеләрдән тагын да ныграк курка башладылар. Шуңа күрә һич кызганмыйча аларны эшләргә мәҗбүр иттеләр. Ахыр чиктә Фиргавен үзенең барлык халкына әмер бирде: "Гыйбриләрнең яңа туган ир балаларын Нил елгасына ташлагыз, ә кыз балаларын исән калдырыгыз." Леви рухыннан булган бер ир шул ук рухтан бер хатынга өйләнде. Хатын балага узып ир бала тапты һәм матурлыгына сокланып, аны 3 ай яшереп асрады. Алга таба да баласын яшереп тоту мөмкин булмагач, ул камыш кәрзин алып, аны сумала белән сылады да шуңа сабыйын салды. Аннары кәрзинне елга буендагы камышлар арасына куйды. Сабыйның апасы исә аның белән нәрсә булыр икән дип ерактан күзәтеп торды. Бераздан Фиргавен кызы елгага су кыйнырга килде. Аңа хезмәт күрсәтүче хатын-кызлар яр буенда йөреп тордылар. Кыз камыш арасындагы кәрзинне күреп, бер хезмәтчесенә аны алып килергә кушты. Кәрзинне ачуга Фиргавен кызы анда елап яткан сабыйны күреп, аны бик кызганды. "Бу гыйбри бала", диде ул. Сабыйның апасы Фиргавен кызы янына килеп, сабыйны күкрәк сөте белән туендырырга һәм аны тәрбияләргә берәр гыйбри хатынны табып китеримме, дип сорады. "Бар, китер", диде Фиргавен кызы. Сабыйның апасы китте һәм баланың анасын алып килде. "Бу сабыйны ал да, миңа аны имезеп үстереп бир", диде Фиргавен кызы. "Мин сиңа түләрмен." Хатын баланы үзенә алып, аны карады бакты. Бала үсә төшкәч, ул аны Фиргавен кызына бирде, кыз исә аны үз баласы кебек кабул итте. Ул аңа Муса дигән исем кушты һәм әйтте: "Чөнки мин баланы судан үзем тартып чыгардым", диде. Үсеп җиткәч, Муса бер вакыт үз халкы арасына чыкты һәм аның авыр хезмәт башкаруын күрде. Шунда ул бер Мисырлының үз халкы кешесен, гыйбрене кыйнавын күреп алды. Як-ягына карады да, бер кем дә юклыгын күргәч, әлеге Мисырлыны үтереп, кымга күмеп куйды. Мусаның нәрсә эшләгәнен белгәч, Фиргавен аны үтертергә теләде. Муса исә Фиргавеннән качып, Медиан җиренә юл тотты. Анда ул бер кые янына килеп утырды. Күп вакытлар узды. Мисыр патшасы үлде, Исраиллеләр авыр эштән зар еладылар, сыкрандылар. Аларның фәриятлары Аллаһыга барып иреште. Аллаһы аларның сыкрануларын ишетте һәм Ибраһим, Исхак, Якуб белән төзегән килешүен исенә төшерде. Исраил халкының газап чигүен күреп, аларны кызганды. Муса үзенең кайнатасы Медиан кахине Итераның вак терлекләрен көтә иде. Бер вакыт ул сарыкларын чүлгә алып китеп, Аллаһы тавы Хареп янына килеп чыкты. Шунда янып торган күгән куагы эчендә аның алдында Раббы фәрештәсе пәйда булды. Муса куакның януын, әмма һич янып бетмәвен күрде.
Раббы Мусаның куакны карарга килүен күреп, куак арасыннан аңа «Муса, Муса» дип эндәште. «Мин мондамын» дип җавап кайтарды Муса. «Якын килмә», диде Аллаһы. «Аяк киемеңне сал, чөнки син басып торган урын изгедер». Мин синең ата-бабаларыңның Алласымын. Ибрахим, Исхак һәм Якубның Алласы. Муса Аллаһыга карарга куркып, йөзен каплады. Раббы әйтте: «Халкымның Мисырда газап чигүен күрдем. Назырларның җәбереннән ничек сыкрануын ишеттем. Мин әлеге халыкның ачы кайгысын беләм. Менә мин хәзер сине Фиргавен янына җибәрәм. Бар, һәм минем халкымны, Исраил халкын, Мисыр җиреннән алып чык». Муса исә Аллаһыга былай диде: «Фиргавен янына барып, Исраил халкын Мисыр җиреннән алып чыгарга мин кемсең?» Муса: «Әгәр мин барып, Исраил халкына мине сезнең ата-бабаларыгызның Алласы җибәрде дисәм, алар миннән аның исеме ничек соң дип сораса, мин нәрсә дип җавап кайтарырмын?» диде. Аллаһы Мусага былай дип җавап бирде: «Мин мәңге булучы. Исраил халкына сезнең янга мине мәңге булучы җибәрде дип әйт». Шунда Муса: «Әгәр Исраил халкы миңа ышанмаса, сүземне тыңламаса, Раббы синең алда пәйда булмады дисә, нәрсә эшләрмен?» дип сорады. Раббы Мусадан: «Синең кулыңда нәрсә ул?» дип сорады. «Юл таягым» дип җавап кайтарды Муса. «Таягыңны җиргә ташла», диде Раббы. Мусаның таякны җиргә ташлавы булды, таяк шундук еланга әверелде. Муса еланнан читкә сикерде. Ләкин Раббы аңа: «Кулыңны суз да еланны койрыгыннан тотып ал», диде. Мусаның кулын сузып еланны койрыгыннан тотып алуы булды, елан аның кулында шундук янә таякка әверелде. Раббы әйтте: «Менә шулай эшлә. Шул чагында кешеләр ата-бабалары Раббы Алласының, Ибрахим, Исхак һәм Якуб Алласының синең алда пәйда булуына ышанырлар». Әмма Муса Раббыга әйтте: «И хуҗа хакимем, мин элек тә матур итеп сөйләми идем. Хәзер дә син үзеңнең кулың белән сөйләшеп торганда да шулай. Мин тотлыгучан һәм сакаумын». Муса Раббыга: «Әй хуҗа хакимем, зинһар өчен башка берәүне җибәр», диде. Шул чак Раббы ачуланып әйтте: «Леви ыругыннан Харун синең туганың түгелме? Мин аның сүзгә оста икәнен беләм. Ул инде сине каршыларга чыкты һәм сине күрүенә шат булыр. Харун исә синең урыныңа халык белән сөйләшер. Ул синең авызың, син аның өчен Аллаһы кебек булырсың».